Шушы көннәрдә ЮНИС мәдәният сарайында яшь йөрәкләр фестивале узды. Безнең хәбәрчебез Динә Нәҗметдинова үзешчән сәнгатькәрләрнең өр-яңа җырларын тыңлап кайтты. Тулырак мәгълүмат киләсе язмада. Яшь йөрәкләр фестиваленең 3нче туры башланып китте. Һәрбер катнашучы үзе иҗат иткән җырын башкара. Жюри әгъзалары иң шәп 10 җырны сайлап алачаклар. Һәм алар гала концертта чыгыш ясаячак. Беренче һәм икенче тур дистанцион рәвештә үтте. Һәм 3нче турга фестивальнең кагыйдәләргә туры килгән җырлары сайланып алды. Катнашучылар төрле шәһәрләрдән килгән. Аларның арасында Мәскәү, Төмән, Әлмәт һәм башкалар. Әлеге фестиваль икенче тапкыр оештырыла. Күп кеше зарлана, эштинлек җырлар юк, ни юк дип җырчылар юк диләр. Берүк авторлар диләр, берүк авторларның җырларын җырлыйлар диләр. Шуңа күрә мин үземдә җырлар язган кеше буларак, шундый менә башка шундый ой кирде. Нишләп? Безнең бит авылларда бик күп районнарда бик күп кешеләр яшиләр. Алар җырлар язалар, но үз җырларын чыгара алмыйлар. Менә шундый җырлы кешеләрне җыеп булмас микән дип, шундый менә башка бер уй кирде. Без инде теге җылны беренче тапкыр, менә хәтта икенче тапкыр иштирдек. Фестивальнең төп максаты яңа талантлар табу, катнашучыларны рухи азык белән баету һәм бетмәс төкәнмәс тәҗрибә туплау. Һәрбер катнашучының үзенчәлекле иҗади юлы. Төп сорау җыр язырга кешене нәрсә илһамландыра? Мин 8нче класста укыйм ул вакытны. Бер кич җырдан кайткач инде кич белән мин шундый уйга баттым, минем көй язасым килде бик каты иттереп. Аннары интернеттан теге төрле сайтларга кирип нәрсәдер эзли башладым. Шуннан секвенсер дигән нәрсә бар. Ул секвенсерлар аша көйләр язалар инде. Шул секвенсер скачайттым. Әле һаманда хәтердә ул минем FL Studio дигән секвенсер ул. Шуны скачайттым да, и шуннан бирле менә мин аранжировкалар язам һәм көйләр җыттым. Сүзләр дә язам, но хәзер күбрәк шагыйрьләр сүзләренә инде көйләр язарга тырышам. Катнашучылар бик дулкынлана. Сәхнәдә үзен язган җырыңны башкару үзе бер батырлык. Жюри әгъзалары җырчыларга файдалы киңәшләр бирә, иң мөһиме киләчәктә дә иҗат итәргә канатландыра. Соңгы вакытта эстрадада ниндидер торгынлык бар. Шушы торгынлыкка җан кертүче, ниндидер яңа сулыш кертүче кешеләр, яшьләр, яңа агым көтәм. Шулай ук көтәм яңа стильләр, яңа бәлки аранжировкалар, бәлки яңа идеяләр, бәлки яңа коллективлар, бәлки яңа креатив алымнар, кайсыдыр ки бүгенге көндә яңарыш һәм алгарыш таләп иткән татар эстрадасын җанландыру һәм алга таба этәрү өчен. Фестиваль төрле номинациялар буенча үткәрелде. Аларның арасында иң яхшы башкаручы, туган як турындагы җыр, иң яхшы лирика, әни йөрәге, балалар җыры һәм башкалар. Шулай ук әлеге фестивальдә махсус кунаклар да бар иде. Мин монда бик теләп килдем, ни өчен килдем? Чөнки мин матуррак җырлар булмасмы миңа, минем тавышыма яраклы дип килдем беренчедән. Икенчедән Флора Шарипованың бик матур яңа җыры бар, Туган йорт дигән. Шул җырны да башкарып китәсем килә. Туган йортта бергә җырланда, юктыр кебек бездән бәхетләр. Фестивальдә беренче тапкыр яңгыраган җырлар үз тамашачысын табыр дип өметләнеп калабыз. Динә Нәҗметдинова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.